Жәмәғат, мен бүгін базарда анау мынау нәрселер алырға барған едім. Сөйләшіп тұрдым, мен енді ілік базарларны язғаш, енді газетте эшләгәч, сәүдә хақында язып тұрғаш, сөйләшіп кеттім дә, шунасы миңа сөйлей, бұл сатушы ханым башта айтты ул, енді мен де Чувашияда туып үстем, татарша йөрүне белмидем, акцент белән сөйләсәм, миннән көләләр иде. Минем акценттан ди, хәзер дә мин инде саф татар телендә өйрәндем ди. Шул сөйли, минем ди кызым, киявым ди, имеш кызым җырлый диме, киявым ди баян уйный ди. Инде үзләренә калса, тырышалар ди, бераз шул теге файдасы да килсен дип. Мин сезгә әйткән идем элек. Татарда шундый гел бурчы, акча китерәме? Мин әйтәсе килә, ул вакыт, акчаны кайтарырга була, а узган вакытны кайтарып булмый, шуңа күрә исраф итсәгез, күңелсез эшләр белән шөгыльләнеп, акча өчен, ул акча бетә, вакыт бигрәк тә необратимый дип әйтәләр бит урысча. Шул кебек ул ни вакытты исраф итәсең дә, шул бәлки алар бераз акча килерме дип борчылалар. Мин әйтәсе килә, үзегезгә ошаса, шөгыльләнгән эшегез иң зур бәхет инде шул. Анардан тагы көтәргә, менә мәсәлән, чагыштырып карыйк инде, тормышта берсе гаилә төзим ди, мин ди уңган, эшче, шундый менә һөнәрле хатын кыз алмыйм, мин яратканымны алам ди. Шуннан соң инде таба яратканын өйләнә, менә ул идәндә юа белми, ипи дә пешерә белми дип зарланса, бу нәрсә дип уйларга була бу кеше хакында мәсәлән. Бу да шулай, имеш, яраткан эшегенә тотынган да, ул акча китерсен ди. Җәмәгать, ул әгәр дә сез яратсагыз, ул әкрен-әкрен ничектер аш калмасыз. Бездә уйлыйлар, менә мин шушы яраткан эшемә тотынсам, менә ул ди баянда дигеме, уйный ди, гармун дидеме, аның тавышын ишетсәләр, бәрә качалар ди, тыңламыйлар ди. Белмим, сәер, минемчә, мәсәлән, мин урыс авылында үстем, татар шите, татар урамы мәсәлән. Анда мин бала чакта безнең әти мәрхүм миңа гармун алмыйдыр. Ул син гармунда өйрәнсәң ди, туйларга чакыралар сине, анда ди акча бирәс килмиләр, түлис килмиләр, ишертәләр, аракка өйрәтәләр дип. Без мәсәлән, без карта уйнасак та, әни мәрхүм картаны утка ташлыйдыр, әйтәдер, башта карта, шунасы тәмәке, шунасы аракы, шунасы төрмә ди, шулай нәрсә дип шылбырны түзеп куядыр инде ул. Безгә шулай. Монда да имеш, мин гармунга рөхсәт булмады, гитара булды, мин гитарага исем китмидер. Гармунны мин бер вакыт йортка килгән чакта, шул безнең татар, урамы дисең, анда урамдан тагы берничә урам бар инде, татар шите авылының имеш кырый диләр бездә инде, татарский край дип атыйлар, әйткән бит. 1880 елны оешкан авыл, анда урыслашып беткән Мордва, урыслашып беткән Украин халкы, азак бераз телен оныта башлаган иде, тик татар аркасында, татарча сөйләшкәч, алар да телен әзрәк бераз саклап калдылар. Шунда мин киреп киләм йортыбызга, берәүдә туй булдымы, нәрсәме? Шунда бер йортка кергәндә, кунагы гармун тартып җибәргән, мин шул бер ничә секунд ишеткән, тик шуны йөрәгемә килеп, йөрәгем суга башлады. Күрдегезме, мен әйтәм. Менә канда ул. Хәзер кызганычка каршы адәмнәр, алар исе китми инде, гармун дип, нәрсә дип. Мин әйтәсе килә. Яшьләр ди бигрәк тә исе китми. Китмәсен нәрсә инде алар. Менә мин мәсәлән, әгәр дә мин күп халык карасын дип уйласам, мин алар яшьләр өчен төздерим дә, фикерләр, мин анда урысча әйтмешли, будьте уверены,
Беләм нәрсә турында сөйләргә, ничек сөйләргә, нинди тел белән сөйләргә. Алар күп кеше карар ие, язылыр ие. Шунасын бер көнне мин инде юнде үземә ошаганны төшерә башласам, алар карамас ие. Шуңа күрә мин әйтәсе килә. Мин инде үзем белән бер дулкында кемнең фикерләре, фикердәшләрне белән оешып, аларны җыеп, алар мине видеоларны караса, тыңласа, шунысы да миңа шунда канәгать булам. Шуны әйтәсе килә. Әгәр дә сезгә ошаса эшегез, инде көтмәгез аны тагы. Әгәр дә сез гашыйк булган кызга өйләнсәгез, әллә нәрсә көтмәгез. Сез бит иң беренче әйтәләр вагла угла, пишмакка нинди таләп куйдыгыз, ошасын дип. Ошый ул сезгә. Аның белән рәхәтме? Рәхәт. Канәгать булыгыз. Я тормыш без әйтәләр имеш, инде яри тормыш иптәше диләр, дин әһелләре хәләл җифет диләр мәсәлән. Тормышта да мәсәлән шул тормыш иптәшегез, хәләл җифетегез, әгәр дә сезгә ошады, түзегез. Эштә ошый мәсәлән, акча китерми дип зарланмагыз. Акча су кебек килде китте. Күңелгә тирән тәэсир калдырган, яраткан эшегездән башка бер нәрсә юк. Шуның белән тамамлыйм, җәмәгать. Сезгә ошаса, бәлки мин аны комментарийлардан, лайклардан күреп дәвам итермен. Рәхмәт, игътибарыгыз өчен исән-сау йөрегез.